танышты. Сталининград, Донбасс, Кырым, Кёнигсберг, Польша, Белоруссия, Германия. Кичә гади авыл малае бүген тимер бөркетендә очучы Муса Гәрәев дистәләгән дошман самолетларын һәм танкларын юк итә. Яшь булуына карамастан, тәҗрибәле пилот сугыш күгендә беренче адымнарын эшләүче очучыларны да өйрәтә. Өстәвенә очкан вакытта фотографиялар ясап өлгерә. Когда я вспоминаю о том, как началась для меня война, перед моими глазами всегда встает разрушенный, сожженный город Сталинград, так как я здесь получил первое свое боевое крещение. 1945 елның 23 февралендә эскадрилья командиры гвардия капитаны Муса Гәрәев 164 хәрби очыш ясап күрсәткән батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеменә лаек була. 19 апрельдә милләттәшебезгә икенче тапкыр әлеге югары исемне бирәләр. 1 май көнне бөтен дивизия каршында генерал Тимофей Хрюкин 23 яшьлек Муса Гәрәевка әлеге 2 дәрәҗәле бүләкне бер юлы тапшыра. Бөек Ватан сугышы тарихында бу бердән-бер очрак була. Сугыш беткәч, газиз кешеләрен өзелеп сагынган Муса Гәрәев чын мәгънәсендә очып кайтып җитә. Без анда машина күргән кешеләр түгел. Авылны 3 тапкыр итүбәләренә чак тимәй генә авылны 3 тапкыр әйләнде. Ни белән самолет белән аннан барып, аннан линияк басуга төште. Өрлешеп йөгерәбез. Муса Гайса улы исә Мәскәүдә Фрунзе исемендәге хәрби академия һәм СССР генераль штабы академиясын тәмамлый. Узак еллар махсус тәгаенләнгән авиацияның дивизиясында хезмәт итә. 1963 елда Карпат таулары өстендә очкан вакытта Муса Гәрәев аңын югалта. Самолетны җиргә икенче пилот утырта. Сугыш чорында контузия алган батырга табиблар күңелсез хәбәр җиткерә. Күк турында онытырга. Җан әрнешен басар өчен Муса Гәрәев туган ягы Башкортстанга кайтып китергә була. Уфага кайткач, ДАСАФ рәисе булып эшли башлый. Әлеге учреждениянең музеенда геройга багышланган махсус урын да бар. Яшь буынга сөйләп торабыз, киноларын күрсәтәбез Муса Гәрәев турында. Бүген геройның турыннары үсеп килә. Өлкән картәтәйләренең истәлеге итеп сакланган әйберләргә нәниләр бик сак тотына. Муса Гәрәевнең оныклары исә бала чакта уелып калган хатирәләрен күз карасыдай саклап калырга тырыша. Картатай, мы его так называли, он был такой строгий, скажем, человек. Ну, понятно, что на нем отпечаталась эта дисциплина военнослужащего, который... Үргәяркәй авылында 30 елга якын батырның музее эшләп килә. Ташшишмә авылында исә Муса Гәрәев яшәгән йорт саклана. Бирегә төрле яклардан туристлар килә. Җәй көнне һәр көн балалар киләләр монда музей карарга. Шуннан Ташшишмәнең шишмәсенә төшеп бит инде шәйләр эчеп шулай итеп, күңелле итеп ял итеп кайтып китәләр. Муса Гәрәевнең газиз туганнары, сеңелләренең балалары һәм оныклары еш очраша. Килен булып төшкәндә бит инде бездә мендәргә бастыралар. Ул аларны кызык итеп карап тордылар инде шулай. Генера, давай, бирешмә диләр инде шундай. Аннан соң суелына киттек бит инде. Моннан 2 ел элек Уфа аэропортына исем сайлау бәйгесендә Муса Гәрәев спискта беренчеләрдән булып тора. Тик кызганычка каршы, илебезне бар дөньяга данлаучы икеләтә герой исемен әлегә бары тик Башкортстанның берничә ауыл урамнары йөртә. Народ ведь выбирает от сердца, от души, и понимает, что аэропорт — это все-таки авиация, это, условно говоря, дом, куда прилетают самолеты, откуда летят они куда-то, как бы гнездо такое некое, да, своеобразное, и оно, конечно же, должно носить имя, тут даже никаких сомнений, именно Мусы Гасиновича Гәрәева. Киләсе елда Муса Гәрәевнең юбилее 100 яше тула. Шул уңайдан якташлары, туганнары, аның батырлыгына битараф булмаучылар берничә ел дәвамында төрле чаралар әзерли. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар.